Аузубилляхи минашшайтанирражим. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум. Кадірлі имандашлар, ғазиз яқташлар, хөрмәтле телевизор караучылар. Біз сізні янәдән Ихлас мәчетенең телевизион студиясында сәламлыйбыз. Һәм сезгә үзебез күптән түгел генә дөньяга чыгарган сәхифәләребезне тәкъдим итәбез. Белүегезчә, 19 октябрьдә бар дөнья буенча сибелгән татарлар өчен, шит җирләрдә яшәгән татарлар өчен дә барысына бергә татарча, ана телендә диктант язу акциясе уздырылды. Һәм монда бик күп илләрнең татарлары катнаша алды. Кем татар телен сөя, ярата, кем шушы ана телен сагынып, саргаеп, сагышланып яши, барысы да катнаша алды. Бу диктантта катнашу ирекле булды. Кем теләсә, шушы милли бәйрәмгә килеп, татарча диктант язды, үзенең белемен, гыйлемен тикшереп карый алды. Безнең Уфа шәһәребездә дә татарча диктант язу 3 җирлектә оештырылды. Әлеге акция татарча дөрес язуга, татар әдәби телен үстерүгә, үзеңнең гыйлемеңне тикшереп карауга юнәлтелгән иде. Күңелле милли бәйрәм төсендәге бу чара Башкортстан Lifestyle үзәгендә узды. Спонсорлык ярдәме белән күренекле меценат Артур Хаҗигалиев чыкты. Татарча диктант язу бәйрәме милли җыр бию белән үрелеп барды. Чарада Татарстан Республикасы вице-премьера, Бүтін дөнья татарлары конгрессы рәисе Васил Шайхразиев һәм Башкортстан Республикасы вице-премьера Борис Беляев та катнашты. Татарча диктант дигәндә, фактанда бүтән өлкәләр, бүтән илләр буенча үзебезнең татар активлары, иҗтимагый үзәкләр аша шушындый диктант язуларны оештырып, үзебезнең милләттәшләргә рух бирәбез. Аларга үзләренең булган татар телләрен, милләтлекләрен бүтән дөньяга күрсәтәбез. Шул вакытта диктант дигәндә бүтән урамда язмыйсың. Аны барып парт арасына, өстәл арасына кирип утырасың һәм минем уйлавымча апалар да, абилар да, урта яшьләр дә һәр вакытта да шул вакытта үзләрен фикерләре буенча мәктәп елларына кире алып кайталар. Менә мин бүген яза алмадым инде, чөнки бу күчеп йөрүләр буенча, ләкин менә утырган милләттәшләргә карап, үзем дә яшь чакларыма, бала елларына, укучы елларына әйләнеп кайттым. Вакыттан да безнең өчен татар теле, татар әдәбияты иң зур фәннәрнең берсе иде. Шуңа күрә билгеләрем бик әйбәт, яза белә идем, сөйләшә белә идем, укый белә идем. Шуңа күрә аны бүген дә алып бара алам. Шуңа күрә рәхмәт безнең укытучыларыбызга. Шушы вакытта үз вакытында тырышып безне укытканнар өчен. Ләкин бүген менә бу татар диктанты икенче мәгънә алар. Халыктан да біз әйтәбез инде, менә татар халкы дөнья күләмендә 8 миллионлап татар халкы йөри. Без һәрбер вакытта да очрашып татарча сөйләшергә телибез, фикер йөртергә телибез, укырга телибез, язарга телибез. Диктант менә ул бүтән әйберләрне бергә эшләргә мөмкинлек бирә. Шул вакытта без монда билге өстеннән чыгып йөрмибез. Сифат әле соңгарак күрсәргә тиеш. Шул вакытта без инде бик матур язган, татар кешеләренә рәхмәт әйтеп, сертификатлар бирәбез, бүтән нәрсә рәхмәтләрне белдерәбез. Шул вакытта бездә бүген күңел дәртлеге, үзеңнең татар халкын итеп сизеп, менә шу диктантка килеп, партасына утырып, каләм алып язуың безнең өчен дә кайбер кешегә бүген даже бу батырлык та дип әйтергә була. Бөек шагыйребез Мостай Кәримнең тууына 100 ел тулган көннәрдә оештырылган диктант әлбәттә аның әсәреннән алынган иде. Безнең өйнең яме повестеннән үзек татарча диктант язучыларның каләмен тибрәтү үзе бер сөенечле вакыйга түгелме соң? Biz her vaqtda da aytamiz, ikki respublika bir xalq deb. Xalqdan da Mustay ağa
безнең татар язучылары белән бергә Советлар Союзы тарихында, яңа Рәсәй тарихында зур өлеш керткән шәхес. Аннары бит тагын бер әйбер бар, аны онытырга ярамый. Мостаяга Бөек Ватан сугышы вакытында яраны алгачтан ул корреспондент булып күп газетларда яза башлый. Ул безнең Бөек Ватан сугышы вакытында 16 гәҗит татарча чыккан. Шуңа күрә Мостай Кәримнең язулары барса да булган татарча. Шуңа күрә без башкорт татар дигәндә күп әйберләрне бергә эшли беләбез. Шуңа күрә әгәр дә син инде татарча язасың икән, татарча фикер йөртәсең, татарча әйтәсең, мәгънәлисең, шуңа күрә без бер вакытта да бүлмәдек, татармы, башкортмы. Шул вакытта менә быел Фатих Кәримгә безнең 110 ел булды. Әйт авылда бик матур музей ачып, барыбыз да бергә килеп, шуңа шатландык. Шуңа күрә менә бу безнең туганнар, күршеләр, башкорт халкының быел 110 еллыгы булуы республика күләмендә, шушы елның Мостай Кәримнең 100 еллыгы булуы, һәм шул вакытта шундый зур дәрәҗәдә аны зурлап үткәрү бу татар халкы өчен дә, иң беренче башкорт өчен дә халыктан да зур мәгънәле. Бу безнең тарихыбыз, бу безнең өметебез. Әгәр дә менә шулай эшли алсак, безнең һәр вакытта да иртәгә өметебез булачак. Гадәттә мондай чара ул уку йортларында үтә иде. Шул вакытта халыкның кешенең бит ул мәктәп еллары да истә кала. Кемдер бәлки диктантны икелегә язгандыр, өчлегә, ут төрле хәлләр була һәм мәктәп, нәкъ шушы уку йорты биналары бераз куркыта дип әйтсәң була. Менә бүген Lifestyle үзәге ул бөтенләй башка җир, креатив, яңа төрле заманча әйтик. Шуңа күрә бирегә дә шундый кызыклы кешеләр җыелган, алар арасында җәмгыятьчеләр дә бар, журналистлар да бар. Студентлар да килгән, һәм иң шатландырганы балалар бар. Татар телен бәлки алар белеп тә бетмәйләрдер, яза да белмиләрдер, әмма ләкин аларга кызык, алар милли кием кигәннәр, алар ниндидер сораулар бирәләр, күзләре яна. Димәк, милләтебезнең киләчәге бар. Бик күңелле булды бүген, чөнки күптән инде татар телендә текстлар язган юк иде, башта куркытып торган иде, ничегрәк килеп чыгыр икән дип, әмма яза башлагач куллар хәтерле икән. Татарча язу онытылмаган. Шуңа күрә бу акцияларны оештыручыларга зур рәхмәт белдерәсе килә. Мондай акцияларны ешрак һәм күбрәк үткәреп торсыннар иде. Мин татар авылында үскәч, миңа бик кыен булмады. Миңа текст җиңел генә күп булды. Бүгенге чара инде бик яхшы. Менә татарларның менә миллион телен тергезү буенча бик кирәк әйбер. Менә барысы да килгән бит инде эшләрен ташлап, яшьләр менә күп бар безнең арада. Бик әйбәт күренеш бу минемчә. Чыннан да бу бүгенге диктант чарасы бик матур узды. Бик күп таныш кешеләрне күрү, дусларны, бергә укыган кешеләрне күрү бәхетенә ирештем. Мостай Кәримнең безнең өйнең яме дигән әсәреннән текстны язу, аның туган көнендә бүген 100 ел бәйрәм итү көнендә бик дөрес дип уйлыйм. Безнең Башкортстан, Татарстан халкы һәм дә инде бөтен дөньяда яшәгән башкорт татар халкы һәр вакыт дус яшәсен. Без үзебезнең телне, мәдәниятне, әдәбиятны онытмыйк һәм дә мондай татар башкорт диктантларында җыелып, һәр вакыт инде бергәләп, нашлай дус, бергә булып, мәдәниятне, әдәбиятны алга алып барыйк, киләчәк буынга тапшырыйк. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең хәзер сезгә тәкъдим итәсе сәхифәбез безнең иҗат коллективының бер энҗесе, горурлыгыдыр. Ул дөнья Коръән Кәрим укый дип атала. Бу сәхифә Мөхәммәд Галләм һәм Илдар Еникеевның шиксез тырышлыгы, зур таланты белән дөньяга барлыкка китерелде. Һәм шушы фильмда ясауда катнашкан Ихлас мәчетенең дусларына шиксез рәхмәтебезне җиткерәбез. Һәм шушы фильмны күрсәтеп, сезнең белән бүгенгә хушлашабыз. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр исән, имин булыгыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дөнья
Kur'an Kerim okuy. Ayt, şunысы haktır ki, bendeler bilen barlık jinler birge jilışıp, birsine birsi yardam itişseler de, Kur'an'ga ıxşaş başka kitap maydanga kitire alacak tügül, degen. Dünya Kur'ansız yaşayılmaz. Çünkü Kur'an'ın inivin bu cihan 5 milyar yıllar şamasında küttü. Allah'ın Hira tağında Cebrail aleyhisselam yardımı bilen Peygamberimizge İkra bismi rabbika ellezî halaka oku ayatı bilen indirile başlagan Kur'an'ı hazırki vakitte milyardlarca kişiler okuy başladı. Göklerde hem yerlerde bulgan barısı da Allah'ını zikir edeler. Dünyada Kur'an okulgaş, karangılık taraldı, cansızlar tirildi, yıldızlar nurlandı. Ol günden başlap bu günge kadar dünya tında almışa anı tınlağınlarga Kur'an'ı okuy. Her zaman yeryüzünün bar taraflarında da milyonlarca kişiler Kur'an'ın sözleri bilen Allah'a şükür ede. Dünyanın bar yağında da Müslümanlar Kur'an'ı en keminde 10 tapkır başından ahırınaşa okup çıkalar. Şuluk vakitte dünya atmosferası Kur'an'ın milyardlarca baskısın tabiatının yüzünde yasıy. Hiç arımışa 100 yıllar devamında özlüksüz Kur'an okuşusu bardır bu dünyanın. Anı tınlağan yıldızlar yılmaya, güller nazlana, galem ona simfoniya bulup üze koşula. Toktavsız eylenişte bulgan dünyamızın Kur'an okuşuların galem üze tınlay, hayran tamaşa edip. Kur'an'ın Allah tarafından indirilgenine ışanmaganlar, özleri bir kitap yazsınlar da onu dünyaya okutsınlar, hem galemlerge tınlatsınlar. Ya ise kitapların ölüm tuşağındaki bir şiirli kişiye okutsınlar da ona tınlatsınlar. Ya ise onu ahirette buluşularga bağışlasınlar. Kabirlerini hem kabirden ayırması bulmagan dünyalarını onun bilen nurlandırsınlar. Ya ise bu kitap bilen tirilerinin kalp hem ruhlarına turmuş birsinler. Mağanasın bilgen hem bilmegen her kişiye, her tın alışında onun bilen huzur hem rahat birsinler. Ya ise onun bilen evliyalar yetiştirsinler. Onun bilen padişahlarga hem kullarga, galimlerge hem nadanlarga birge ders birsinler. Onun bilen halklarını terbiye etsinler. Onun bilen yeryüzüne gadillik taratsınlar. Onun bilen şirlilerge şifa birsinler. Onun bilen kişilerge hem jinlerge dürüst yolunu көрсетsinler. Onun bilen 100 yıllar devamında kıtgalarga sultanlık etsinler. Onun bilen en usal halklarının naşar gadetlerin tiz arada taşlatsınlar. Onun bilen en kırgıy milletlerini medeniyetke eriştirsinler. Onun bilen galemnin kitabın okutsınlar. Onun bilen kıyaşını, aylarını, tağlarını, dengizlerini, kışlarını, şeşeklerini söyleştirsinler. Onun bilen dünya hem ahiretini bir kitapның bitleri kibik eğlendirip okutsunlar. Ol kitap turunda minlerce jild kitap yazsınlar. Hem onun her harfinden bir kıymet çıkarsınlar. Ondan soň kulları bilen yazgan kitapны getirip 100 milyonlarca kişilerge yattatsınlar. Milyardlarca kişilerge gasırlar boyuna kabat kabat kıtsınlar. Hem
bir harfin de үзгәртмичә, аны 100 елларча сакласыннар. Галәмнәр әфәндесенең ничек мөгъҗиза күрсәткәнен 14 гасырдан соң күзләре белән күрергә теләгәннәр, я дөньяны Коръән укыганда тыңласыннар, я мөселман намаз укыганда тамаша итсеннәр. Я булмаса 14 гасыр Коръәннең дәүрләргә укыган фарманын тыңлатсыннар. Әгәр кулыбыз Мөхәммәдкә индергән Коръәндә бер шигегез бар икән, әйдә, аңа охшаган бер генә сүрә әйтеп карагыз. Аллаһтан башка бөтен булган ярдәмчеләрегезне чакырыгыз, әгәр әйткәнегез дөрес дисәгез. Бакара сүрәсе 23-нче аят.